бу күңелле бәйрәм белән барыгызны да Мәдинә Вәлиәхмәтова Кече Кирмән авылы халкына 20 ел медицина ярдәме күрсәткән. Шул вакыт дәверендә хезмәттәшләре белән ул 4 фельдшерлык пунктын алыштыра. Кайбер биналарга үзләренә ремонт ясарга туры килгән чакларда була. Хәзер авырлыкларны елмаеп кына искә ала. Ойына 20-шәр кырар роды булыр иде. Мәктәптә 400-дән артык бала чага булыр иде. Прививкасы, зокка каршы нитүләр, профилактик чаралар, аннан соң патронажлар, балаларга, беременныйларга үйгә кайтып керү дигән сүз кил булмады. Яңа модульле фельдшер акушерлык пунктын республика программасы буенча төзиләр. Ул Кече Кирмән һәм Норма авылларында яшәүче 300-дән артык кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Бинаның мәйданы 60 квадрат метр. Барлык уңайлыкларда булдырылган. Ул электр белән җылытыла, видео күзәтү җайламасына кадәр бар. Айырмасы бик зур инде. Сон тегендә бит инде суны үзебез ташыйбыз. Чыгарып түгәсе, урамнан ташыйсы, монда инде бөтен мөмкинлекләре бар. Монда бу инде кайтасы килми инде моннан. Республика программасы буенча соңгы 10 елда Татарстанда барлыгы модульле 557 ФАП төзелгән. Әлеге объект Мамадыш районындагы 22-нче пункт. Беренче ярдәм күрсәтүдә аларның әһәмияте бәяләп бетергесез. 200-гә якын онкология чирләре выявляться итте. Ул инде безнең аның 50%-тан артыгы шул диспансеризацияның ярдәме белән. Вакцинация килгәндә инде без вакцинацияны фельдшер-акушерлык пунктлары ярдәме белән уздырдык. Аларның көче белән бик күп эшләнелде. Шуңа күрә дә инде бүгенге көндә без фельдшер-акушерлык пунктлары районыбызда инде ул бүгенге көндә бик әһәмиятле. Республика программасы буенча киләсе яңа ФАП Түбән Өсөн авылында төзеләчәк. Гөлназ Гыниятова, Илнур Юнусов, Алмаз Камалиев, Яңа Гасыр каналы.